Россиянин Фәннәр Академиясы президенты Александр Сергеев бердәм дәүләт имтиханнарын бетерергә һәм галимнәр абруен күтәрү өстендә эшли башларга кирәк дип белдерде. Бу ни дәрәҗәдә мөмкин хәл? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр ашада җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Ак нейтралитет билгесе. Менә шушындый яңалык ничек кабул иттегез әлеге яңалыкны? Ни дәрәҗәдә мөмкин хәл дип исәплисез? Башта минемчә менә бу безнең илдә бердәм дәүләт имтиханы кертерүнең төп сәбәпләрен аңлап китергә кирәктер. Бердәм дәүләт имтиханын ил күләмендә кертерүнең төп сәбәбе булып тора, ул федераль дәүләт стандартлары, белем бирүнең дәүләт стандартларына туры китереп, балаларга ул нинди типтагы уку йортында укуына карамастан, лицейме, мәктәпме, гимназиямы, төпле белем һәм тәрбия бирү һәм шушы уку йортларын тәмамлап чыккан яшьләрнең илнең теләсә кайсы уку йортына гаделлек нигезендә укырга керү мөмкинлеген тудыру. Ә икенче яктан, бердәм дәүләт имтихан керткән вакыттан алып, бик зур хаталар җибәрелде. Менә тарих буенча, бар 8 төрле программа. 8 төрле бар дәреслек, аны төрле шәһәрләр чыгара, уку планнарында ул шулай төрлечә карала. Һәм әлбәттә һәр мәктәп, гимназия үзенә теге исә бу планны, программаны сайлап ала. Менә шушы үлчәү, контроль, үлчәү материаллар алар. Безнең федераль үзәкнең махсус институты бар, ул айрым бел программалар һәм дәреслекләр буенча эшләнелә. Һәм монда безнең бик каты бәхәсләр килеп чыкты. Бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре буенча шундый хәл күзәтелә башлады. Әйтик, мәктәптә, гимназия лицейда 11 ел дәвамында гел бишле билгесенә укыган балалар ни өчендер бадый вакытында имтиханны бирә алмый, алар 40-50 балл белән канәгатьләнеп кала, һәм ни өчендер канәгатьләнеп калмый. Әйе, бер тапкырда 4-ле билгесе, 5-ле билгесе күрмәгән безнең малайлар, кызлар ни өчендер бердәм дәүләт имтиханнан 90-80 балл алып, теләсәң ди уку йортына керә алдылар. Демәк, Әнвәр абый, булай булып чыга. Демәк, максатлар изге. Уйлап чыгарган вакытта ул изге максатлар булган, ә тормышка ашырыр өчен алдан уйланып бетерелмәгән булып чыга, шулаймы? Сез моның белән килешәсезме, Марат әфәнде? Бердәм дәүләт имтиханы ул укучыларның белемнәренә объектив бәя бирү өчен кертелде һәм ул үзенең ролен уйный. Бүгенге көндә дөрестән дә югары уку йортларына кертү һәм мәктәптән балаларның диплом аттестат алып чыгулары азайды. Ул үзенең ролен уйный, чөнки безнең илнең иң зур куркынычы иде ул вакытта, инде түләүле белем дә кертелгәч, 100% югары белем. Ул дөньяда күрелгән хәл түгел, иң югары үскән дәүләтләрдә дә югары белем бирү 25%-тан артмый. Шуңа күрә... Демәк, сез ғәдел дип исәплисез? Әлбәттә, бу ғәделлек механизмы. Мин әйтмим, бу тестларны камилләштерергә кирәк, бу юнәлештә эшләргә кирәк димим, дөрестән дә эшләргә кирәк бу юнәлештә, һәм ул камилләшү бара да, бүгенге көндә инде анда тест формасы бик аз, алар безнең контроль эшләргә якынлашып киләләр. Ләкин тикшерү объектив, моны мәктәп укытучылары тикшерми, айрым тикшерелә, һәм икенче чиратта иң зур үзгәреш бу имтиханнарның нәтиҗәләре югары уку йортларына керү өчен дә имтихан булып торалар. Бу балаларга да нагрузканы кипитә. Мәсәлән, мин үзем укырга кергәндә мәктәптән чыкканда 8 имтихан бирдем. Һәм университетка кергәндә 4 имтихан, 12 имтихан бер елда һәм беренче курста укырга авыр дәрестән дә физик яктан, чөнки хәл бетә, кешенең хәле чикле. Ә хәзер балалар бер имтихан биреп керәләр. Сез бит хәзер оныкларыгыз белән дә очрашкансыз шушы. Әлбәттә, минем оныгым бердәм имтиханнарын биреп керде. Хәзер ул Мәскәүнең Плеханов университетында укый, һәм аның бернинди проблемасы булмады. Демәк, сез монда уңай якларына күрә, шулаймы? Әйе, уңай яклардан гына күрәм. Әлбәттә, кайбер ата-аналар ниндидер психологик яктан авыр ситуация тудыралар, балаларына таләп итеп булмаган сәләтне. Сәләтне Алла бирә, шуңа күрә аны укып кына булмый, нәтиҗәләре белән килешергә кирәк. Чөнки кеше синус белән генә яшәми, синусны белми икән, аның башка сәләтле бар. Синус белмәгән кешеләр дә бик яхшы яшиләр дөньяда. Илдус әфәнде, күп очракта менә хәтта шундый сүзләр ишетергә туры килә, балаларны ЕГЭ менә бердәм дәүләт имтиханнары бирергә өйрәтеп, укытучыларның белем бирергә вакыты калмый
деген сүзлерді ештіріге тұры келе. Мен мұны білек, бұлар ексі тенгел ме? Келішмес дейдім. Чынки, не дейсен де, бүгінгісі кенде мінен балалар енді алар аңладылар, ұқырға керетлік, білім керетлік, некем аларына үшін экзамен алда, еғі деп, алар енді алдан ұқ әзірлік білен ұқилар. Міне, олар шына да юғары ұқу үртларына кірге әзірленген уақытта, бегеректе юғары сыныф ұқушылары, олар енді міне шушы бірден дөлет имтиханлары біленгіне ешілер. Көбісі аларының сұртығыл әнзі бой репетиторларға ерелер шулай бет, әм ең мұхим түп мақсат міне шында кірге. Репетиторлар сызғына міне бүгінгі күнде мектеп программысы шушылай 100 балға берілік білім береме, я болмаса бар бір үстеме әзірліксіз болмайды біз әплесіз ма? Мұнда міне мен тапшыру алдындан өзімнің студентларын сұрап қарадым. Сізге егі бідайы керек ме, мені керек тұсайынсын деп. Алар айттілер, әйсауай, мені екі тапқыр, имтихан берген іші берген тапқыр, ол жауырақ бізге деп айттілер. Аннан соң олар көптеннен амар әзірленелер. Біріншіден, шынки олар енді ұқу елі дауымында қоя ұқыра келесен білелер. Хәм нендей имтиханны солайкен шолайып білелер. Хәм оларға бұл психолог басында кемете. Мені мұнда білгі дұрыс айттілер енді, ата аналарының талаптары артық зор болу, қайсы уақытында тояқты бүгін сындыралар. Мына шуңа күрә мында келіп шықты шундай объектив болған нәрсе. Икіншісі, ғұмумән мына бу бірдәм дәүләт имтихан деген нәрсе ул бит нәтижегіне, ул бит түп әйбер түгел. Безнең бар вертикаль власть кән зәхмәт. Ул шуның нәтиҗәсе просто-напросто. Әгәр дә безнең ул вертикаль саклана икән, безнең мына шу БДИ сакланачак. Мына уйлап карагыз әле, әгәр дә аны мына бу кылына битерәсе нәрсә булачак. Бүтән мәктәпләрдә яки аның имтихан алу пунктларында куйылачак видео наблюдение, күзәтү, так? Е, аннан соң сорау биргән укытучыга ике тапкыр басым булачак. Беренчесе атана ник шундый авыр сорау бирде дияшак. Икенчесе булачак җиңел сорау бирсә, ник шундый җиңел сорау бирде дигән нәрсә үстән, так? Мына әгәр дә моны бүген кертсәләр, бу балага да, укытучыларга да 4 тапкыр артыграк басым булачак. Шуңа күрә хәзерге заманда менә бу вертикаль сакланган икән, димәк, бу бердәм бердәм бер чыга торган юл. Икенчесе бар, менә монда әйтеп киттеләр инде, менә бу теге ЕГЭга, ягъни БДИга әзерләү дрессировка. Ләкин аннан да күбрәк дрессировка менә шушы укытучыларны кәгазь катлан күмү. Мұны біз білеміз, юғару құртылан шулай ұлынды, ол мәктеплерден шулай. Финляндия қазір уақытта, мен әшін мәктеп әм юғару құртылан ұқу бұйша, ол дүйеда бірінші орында тұра, рейтинг бойынша. Не үшін? Шынки онда надзорный текшуші органдар минимал. Мен бізде шоңар, әгер де ерше біз екен, ол уақытта көтерілеше, ұқытырушында абыр көтерілеше. Балаларда білмірек болашақ, шынки ұқытырушылар керек мәне қағыз тұрмайшақлар. Так? Хәм шул вакытта инде иҗади рәвештә эшләп тавышак. Иҗади якка без әйләнеп кайттык. Россия мәгариф һәм фән министры Ольга Васильева Россия фәннәр академиясе президентына инде үз фикерен дә җиткерде. Аның фикеренчә, бердәм дәүләт имтиханнары иле безнең төрле төбәкләреннән теләгән уку йортларына керү мөмкинлеге бирә. Менә социаль лифт икән мунсы бар кешегә дә билгеле. Теләсә кайсы уку йортына, теләсә кем керә ала шулай бит. Һәм әлеге система камилләшә дип әйтте ул. Менә кайсы яктан камилләшә дип Білесіз мен, бірден дәулет имтиханы барлыққа келгеннен берлі, оның тересінде енді сөзлер құйыра, оның хәр вақыт плюс хәм минусларын әзлейлер. Әлбәтті енді плюслары білен минусларын шағаштырғанда, мұнда мұна плюслары да аз түгіл, хәм енді әзгіне кемшілікли яқлары да йоқ түгіл. Мұна мен Әнвер Нұрахметович білен риза, мұна бұ контроль үлшеу материалларына келгенде. Білесіз мен, оларының контроль үлшеу материалларының көмел болмаулығы ашықлана ни себептен? Бүгінгі күнде оларының мұна дәулет программасы дәреслекләрдә булган материаллардан үзгә булуы ачыклана һәм укытучылар тикшерү өлешендә менә шушы укучыларның эшләрен тикшергәндә гомумән бу материалларның югары уку йортларында бирелгән материалга нигезләнеп төзелгән биремнәр булуы ачыклана һәм менә бу әлбәттә ничектер күңелне төшерә. Куркыныч бу хәтта куркыныч. Әйе, бу куркыныч. Менә мондый хәлне булдырмаска. Шунда репетиторларга йөри башлыйлар шулай бит. Әйе, репетиторларга йөрүнең дә ике ягы бар. Гомумән мин үзебезнең гимназия белән мактана алам, чөнки мин менә исемләп тә атай алам, ләкин исемнән атап тормыйм, укытучы репетиторсыз укытучы дип атыйм мин аларны. Чөнки бала әгәр дә репетиторга йөри башлый икән, ул кызганычка каршы мәктәпкә инде сүлпәнрәк карый башлый. Чөнки мин ул теманы иле репетитор белән үзләштерә алам ди, ләкин бу вазгыять дөрес түгел. Шуңа күрә монда
тағын бір яғы бар, білесіз мә? Мене қызғанышқа қаршы қазір минимал парок дейбіз бетейді, минимал басқыш бар. Көп кіне оқушылар шушы минимал басқышыны ұзым деген мақсатқына қызғанышқа қаршы қоялырда, хәм білім дәрежесі әйе, әйе, білім дәрежесін білімге ұмтылышын олар өзлеріне керте қоялар. Шуңа көре мене мұны бұлдырмас қайды. Әлбәтті, бүгінгі күнде имтихан бүрінің бірден бір пака альтернативысыз деп атым менің формасы ол бірден дәулет имтиханы. Мен келішмейм бұл берімнер программаға тұру келмейдеген. Чүнкі берімнер олар юғары құйырларына кіру үшін де берімнер. Чүнкі біт бұ нәтижелер білен юғары құйырларына ұқырға кірәлер. Бұ берімнер кішінің интеллект дәрежесінде білгілі. Оқушылар арасында оқытушылардан зұррақ интеллектілі кішілер бар. Һәм алар күпте, чөнки бүгінгі көндә яшерін батырын түгел, югары интеллектлы кешеләр пединститутка бармыйлар, чөнки анда түләү юк, хезмәт авыр, алар яхшырак урын эзлиләр үзләренә. Шуңа күрә мин күп очрадым бу программада туры килми дигән сүзләр белән, мин беләм 5-нче класс мәсьәләләрен, 5-нче класс өчен мәсьәләләр югары зур белемле кешеләр эшли алмый торган мәсьәләләр бар. Программага туры килә бөтен таләпләре 5-нче классныкы, ләкин баш эшләп җитми бөтен кешенең. Мында башны шілте тұрған мәселелер көп, шуңа көре оқытушылар ризаланмайлар. Чөнки алар үзләре де шуңа көре бірдәм имтиханнан куркалар. Оқытушылар яшерін батырын түгел, үзләре бірдәм имтихан бирудән куркалар. Һәм аларны бит әле бирдіртіп тә аппаратлар. Сез әлбәттә сез бик дөрес аңлатасыз. Ләкин сез мында аңлатасыз табиғи математик фәннәр буенча. Рәхимә Минвәлиевна ул бик дөрес әйтә, гуманитар фәннәр буенча. Мәсәлән, мин сүзе күз алдыма тора. Менә буларның аермасын Әнвәр абый әйтәгез әле рекламадан соң дәвам итәрбез, ярыймы? Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында Тойоның нұқтасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Әмірә Рәхмән Минвәлиевна ул дөрес әйтәне инде аспекттан чыгып, монда сүз бара гуманитар фәннәр турында. Мәсәлән, җәмгыять белеме, тарих, урыс теле, урыс әдәбияты һәм шулык татар теле, татар әдәбияты турында. Менә анда бу талшыклар бик күп. Менә безнең университетта эшли иҗтимагый фәннәр буенча кандидат ул, фәннәр кандидаты ул җәмгыять белеме һәм тарих буенча республикада эксперт комиссиясенең рәисе. Без аның белән бик күп аралашабыз. Ул менә үзе дә бик аптырый. Аның комиссиясында 200-дәп кеше эшли. Алар республиканың төрле төбәкләреннән килгән укытучылар һәм алар арасында бик катты гел бәхәсләрдә чыга. Чөнки менә ул тарихи фактларны җәмгыятьнең үсе җәмгыять белеме ул бик күп фәннәр эченә ала. Анда фәлсәфә, анда политология, анда социология, анда бөтен нәрсә үзенә. Әлбәттә, менә монда төрле әйтемнең булуы ул тоташ китерә. Аннары коллегалар, монда тагын бер әйбер бар. Менә бу бердәм дәүләт сүздә юк. Мин мәсәлән конкрет бу бердәм дәүләт бүген ябырга, аны туктатырга дигән фикердә түгел. Ләкин Фәннәр академиясе президентының менә шу омтылышы бар бер урынлы. Ни өчен? Менә мәктәпне тәмамлыйлар балалар. Менә Марат Васильевич әйтте вундеркинд бар турында, ансы бүтән ни бүтән мәсьәлә. Менә безнең, менә мин үзем Казан федераль университетында укыту методикасы һәм тәрбия методологиясе кафедрасы мөдире, безнең университетка абитуриентлар килә. Мәктәпне тәмамлаганнар. Алар киләләр нишек? Ул биргән 4 имтихан. Ул бирә, килә, ул килми, мин химия, биохимия белгечлегенә дип. Кая кергә мөмкинлек бар икән? Ул башта бөтен, бөтен бүлекләр буенча әйләнеп чыга. Менә кабул итү комиссиясе без җәй буе шулар белән газапланабыз. Ул баладан сорыйбыз, акыллым, ул киләгән мәсәлән кайда чыраеннан. Акыллым, кая керәсең килә укырга? Кая да ярый. Менә мин шушы балаларда үтим генә. Иң мөһиме югары уку йортында укырга, шулаймы? Бу димәк безнең белем бирүче оешмаларда аның киләчәк көне югары профессиональ ориентацияның менә бу бөтенләй юкка чыгардык без шуның белән. Аның абруен күтәрергә кирәклек турында да шулай ук сөйли. Бөтен кешегә дә югары белемле булырга кирәкме? Шулай бит. Монда бала килә, яшь егет яисә кыз, куая керсәм дә ярый. Әти әнисе белән сөйләшәбез. Сез ничек уйлыйсыз? Балагызга математик да ярый икән, астрономия да ярый, тегесе дә ярый, монсы да ярый. Укытучы булса да ярый, астроном булса да ярый, радиофизик булса. Менә шушы куркынычага, бу инде
Әлбәтте, білім беруші үйішмаларының тиішті дәрежеде үшлемеуінің нәтижесі. Белгілі, яғни мәселен, білім беруші үйішмаларының ұлақытта прав ориентация нәрселен шығылдырған тиіштілер. Өзілері, міне, оңар нендей абитуриент керек, олар кімді алырға тілер, боштауқ, шоңар көз салып, һәм шуны алар үзләренә алырга тиешләре. Алар эшләргә тиеш. Алар эшләргә тиеш. Монда булырга тиеш процесс бер-берсенә күчү үзе генә эшли алмый. Чөнки бит очракта укы битергәннән соң яңадан яраткан шөгыленә әйләнеп кайта. Әмма күпме вакыт инде узып киткән була шулай бит. Менә Султан апа, сезгә сорау бирәсем килә. Менә шулай ук Ольга Васильева уку ел барышындагы мондый фикерләр яңгырату укучыларга тискәре йогынты ясарга мөмкин дип әйтте. Менә шушы Россия фәннәр академиясе президенты Шуңа күрә иң беренче баланы әзерләргә кирәк, ул имтихан бирү бит ул безнең яңа этапка күчеш чыры дип атала. Бала бит инде ул туганнан шул күчеш чырына иренә. Егылды икән торып бассын. Әтиене ни өчен аны һаман үзе күтәреп торгыза? Аның өчен ни өчен эшли? Без баланы әзерләргә тиеш шушы этаплар өчен. Менә әзерләргә тиеш дигән сүзләрне еш ишетәбез, Султан апа. Ә менә нәрсә эшләргә тиешләрсең? Бер яктан караганда, чыннан да, хәтта бик яхшы укыганнар да яхшы балалар күрсәтә алмый. Бәлки бу шушы стресс аркасында. Стресс аркасында аннарсын экзаменга кергәндә ниндидер теге видеокамералар куела бит инде, металл искательләр аша кертәләр. Бәлки аларны менә шул эмоциональ халәтен какшатып җибәрә торгандыр дим мин. Әле алар психологик киеренкелек халәтендә булалар. Әйе. Менә алар башка кереп утыргач та җыелып бетә алмый бала экзаменга. Әй вакыт бара. Әни кемдер җыелып бетә ала, ә кемдер җыелып бетә алмый. Төрле психологик эмоциональ халәтле кешеләр, Венера. Кешесеннән тора. Кешесеннән тора, кешенең индивидуаль халәте бар, эчке халәте. Кемдер бик тиз чыга ул ситуациядан, ә кемдер бөтенләй бикләнә. Отличниклар бикләнеп калырга мөмкин. Әти, әни, нәрсә эшләргә мөмкин? Нинди киңәш, универсаль киңәш бирә аласыз? Теге ышаныч уятырга тиеш. Без дөнья бетми ди, бимә? Үз баласының мөмкинлекләрен ул төгәл белергә тиеш. Шуңа күрә менә Әнвәр Рәхмәтович әйтмешли, алар баланың моңа карата теләге дә, сәләте дә булмаган уку йортына кертәләр һәм аннан нинди белгеч чыгырга тиеш һәм киләчәктә ул илебез өчен нәрсә эшли ала. Менә шунысы бүгенге көндә куркыныч. Укырга кермәгән бала. Әнисе килде. Минем балам институтка керә алырмы икән ди. Мен әйтәм, сез уйлап карадыгызмы, сезнең балагыз мәктәптә укый аламы дип. Шул сорауны бирдегезме үзегезгә? Нинди программа белән укытырга? Башта әйтәсез килгән я, менә бу моның нәрсәсеннән килгән моның нигезе. Балаларны башта ук үзенең сүзләрен әйтмәскә, ә бәлки дәрестән сабыр шуны кабатлап әйтә алган шикелле. Һәм менә бу кагыла бирәк тә гуманитар предметларга. Һәм анда нәрсә язды? Әгәр дә бала менә шушы белән риза түгел икән, мәсәлән, мин тарих дәреслегендә әдәбиятта язган әйберләрнең ярсы риза түгел. Мин аның үзем фикерем бар. Ләкин менә шушы еге дигән нәрсәдә аны нәкъ дәрестә язган шәй үзара кушалар. Шуңа күрә әгәр дә аның үзенең фикере бар икән, аны исбатлаймы? Шуңа күрә бәлки менә биредә Фәннәр академиясе президенты белән яртылаш килешергә, ягъни мәсәлән, гуманитар предметлар буенча егене бөтенләй бетерергә, ә табигый фәннәр буенча аны калдырырга. Менә ул вакытта килешәм, чөнки гуманитар предметлар ул юнәлешне алган укучының сөйләм теле булырга, фикерләү сәләте булырга тиеш һәм ул югары уку йортына кергәндә гомумән мөгаллимнәр менә балада бу сәләт гомумән юк икән ачыклыйлар һәм алар инде үзенең уе булырга тиештермәгән. Минем фикерем бар, әйтәсем килә бу дискуссиядән чыгып. Беренчедән, югары уку йортына сәләтсез балалар кергәнгә БДИ гаепле түгел. Монда система... Бу система ауыру. Бездә югары уку йортлары бик күп. Һәм түләүле уку бар. Түләүле уку бөтен дөньяда бар, ләкин бездә түләүле уку контрольсез. Әйбәттә түләсен, ләкин аның таләпләре шундый ук булырга тиеш. Бу монда БДИ гаепле түгел, бездә югары уку йорты системасының системалы гаебе. Анда эзләргә кирәк хатаны. Система гаепле. Система гаепле. Чөнки югары уку йорты системасы ауыру бүгенгендә аңа кертергә кирәк, терелтергә, аның өчен түләүле укуны кыскартырга, яның контролен нык көчәйтергә кирәк. Чөнки безнең яшерен батырын түгел,
гуманитарлык кәге сәләтле балалар калмый. Алар анда экономикага тигендә монда кирип бите, инде урыннар күп, укый алмаган баладан да кирип утыра да укытучылар аның белән изачы гәләр. Гуманитар предметлардан имтихан булырга тиеш түгел әлбәттә. Ләкин ул безнең илнең нигезе, чөнки безнең ил уйлы, без кешеләрне патриот итеп тәрбиялибез, алар Россия тарихын укысалар, аннары соң без әйткәнчә идеяләрне ятласалар, шуңа ышанып гомер буе яшәрләр ди. Бу әлбәттә иллюзия, ләкин безнең ил ул фәннәрне калдырачак. Рус теле әдәбиятында, аннан соң тарихны да, җәмгыят белемендә, бу политик фәннәр, ул политик системаның, коммунизмның дәвамы булып килә безнең илдә. Алар нормаль илләрдән имтиханнар юк. Гомумән әдәбият укытылмый нормаль илләрнең мәктәпләрендә. Анда тел генә укытыла. Әдәбият укыту коммунизмның анахронизмы. Мәсәлән, бер әдәбияттан таләп бар. Англиядә бердән бер ил, анда мәктәпне чыгарган кеше ике әдәби әсәр укыган булырга тиеш. Марат абы, сер түгел, менә бу түләүле укыту системасы белән күп кенә безнең акыллы башларыбыз читилгә бирә дә, бердәм дәүләт имтиханнарын читил университетларына китәләр һәм күп очракта аннан инде алар әйләнеп кайтмыйлар. Шулай бит, менә бу проблеманы ничек хәл итәргә була? Иңнәр китеп бара бит бер яктан караганда, менә шушы түләүле нигә керә алмыйча? Менә аның төп сәбәбе, тагын бер кат шушы тема әйләнеп кайтабыз. Ул илдә яшәп килүче социаль гаделсезлек. Һәм балаларның менә 100% балалар мәрәзбазы кеше баштагы чыгышында дөрес әйтә, бик каты. Бездә бүтән мәктәпләрнең ата-аналарын җәмгыятьнең төп бүлеше теләсә нинди формада, теләсә кайда балалар керсеннәр укырга. Бүгенге көндә менә мәктәп, мул гимназия, лицей нинди генә формада, нинди типта булмасын, югары уку йортына керергә сәләтле балалар реаль чынбарлыкта ул кайдадыр 25-30%. Аның қалғандары барыға тиеш мақсус профессионал оқу йортларына, профессионал лицей мол, профессионал орта мақсус оқу йорты мол, күлиетлер ме, техникумлар ме, шуның аша узарға тиеш. Оланда өзінің профессионал юнелішін, өсешін формулаштырға тиеш. Аннарын бұл белгілі ала, алға тамын оқырға ме, юқ ме? Анда ол тіпілі білімді ала. Енді әгер дәке біз бүгін мәжбүрі рәуіште, мен әмесіге шуны айтам, мен әбізге келелер. Без аларга менә мәсәлән бер мисал китерәм. Әйтәбез, акыллым, автобиографияны язып бер әле, ул сорый, нәрсә соң автобиография дип. Югары уку йортына килә балалар, шулай бит. Ярый, аннан соң әйтәм, шуны утыра яза ярты сәгать. Бер бит яза, 11-нче сыйныфны бетергән, аның 70-75 балл бар үзенең. Әй бит, бер биттә 40 хата җибәрә. Менә бөтен кеше дә алай дип әйтәм. Бөтен кеше югары уку йортына укырга да тиеш түгел. Аның кирәге юк бөтенләй. Рәхмәт. Мен килешмим, читилгә китеп баралар түләүле уку аркасында дигән белән, читилгә китәләр, бик шәп бюджет урынга керә алып укый алырлык кешеләр. Чөнки читилгә уку өчен бик нык белем кирәк. Мәсәлән, Германиядә югары белем түләүсез, гомумән. Шуның турында сөйләп. Ләкин анда укырга керергә авыр. Шуның турында. Алар монда да түләүсезгә бюджетка керә алалар. Сез уйламагыз, алар анда китәләр яхшырак белем алу өчен. Шуның турында сүз бара да инде, Марат абый. Менә бу көндә Илдус әфәнде альтернатива бармы соң? Күрәсезме альтернатива? Нәрсә эшләргә була? Бердәм дәүләт имтиханнарын бүгенсенә битерәбез дип әйтергә мөмкин түгел. Чөнки менә тамырка тетәсем килә. Ул инде бүген нигез. Шуңа инде без ымтылдык ничә дистә елга якын инде менә без бердәм дәүләт имтиханы. Бу балалар акылына керде, әтиәниләр аңлады. Һәм дә инде балалар да менә тамырыкта әйтәм, укырга һәм укырга дигән ымтылыш белән алга укыйлар. Менә былтыр көз көне Россия Федерация Президенты Владимир Путин Валдай клубы утырышында бердән дәүләт имтиханнары күп яктан үзен оклады дип белдерде. Әмма проблемалар юк түгел, укыту системасында иҗади элементка урын булырга тиеш, конвейерлы булмаска тиеш дип белдерде. Бу Илебез президентының бу сүзләрен мин 100% кулдайм. Ничек моны тормышка ашырырга була? Бу бик гади тормышка ашырыла. Мәктәпләрдә, белем бирүче уку йортларында иҗади эшләүче, төпле белемгә ия булган һәм үзенең эшенә, беренче чиратта, балаларга карата, үзенең эшчәнлегенә карата мөкиббән мәхәббәтле кеше булырга тиеш. Менә нигездә менә һәм укытучыларга әлбәттә сүз дә юк. Соңгы елларда минемчә менә ул түләү начар дигән сүз дөрес түгел ул. Укытучылар чын мәгънәсендә нәтиҗәле, яхшы эшләп утучы укытучылар бик яхшы хезмәт кылалар. Менә безнең базы мәктәпләр, гимназиялар бар. Анда күп укытучылар 50 меңнән дә ким хезмәт хакы алмый.
Бұл нашар қызмет қалқы түрі. Мында бітәрі ол біз зауытта кіпік үртәңі жейден кешке бішке қадар үшілемей. Солай. Оқтышы біт ол аның бір став күн 8 сағат. Нәтиже құсатын. Әй, нәтижелігі үшін. Әй, ұрыш әйтәрінен заиф фиктивніс деп. Әй, аның үшін. Бізді әміне университет бар. Біздің бір профессор ала қызмет қалқы Білесіз мі, Венера, мұнда таяның тұқтасы әлбәтті білім беру системасына объектив қараш, бұл ең мүхиме боларға тиеш, енді имтихан сайланса қан болса да. Әміне енді бірдем дәулет имтиханына ол әлбәтті баланы оңылап әзірлігі боларға тиеш, қам ата-ананың да өз баласының мүмкінліклерін ашықлап, аңа дұрыс юнәліш бере білу боларға тиеш. Сізге ата-аналар һәм бала үзенең бердәм эшләү кирәк. Бердәм эш турында сүз бара. Менә шуша оптимистик ноктада бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз да. Һәрбер кыз да моның турында уйлансагыз иде. Исәнемен булыгыз. Рәхмәт.